Татмедианың Киев лабораториясында икенче бүтін дөнья милли блогерлар жиыны узды. Журналист белән блогерның айырмасы бармы? Койсызының аудиториясы күбрәк. Әлеге һәм башка сорауларның җавабын блогерлар форумында катнашкан хәбәрчебез Мөршидә Җихан эзләде. Бүтін дөнья күләмендә үткәрелгәч, катнашучылар саны күбрәк булырга тиеш кебек. Әмма күрәсең, максат санда түгел, сыйфатта. Төп максат танышу, берләшү, аралашу, уртак планнар кору һәм бергә үсеш. Шунысын да искәртеп үтик, Дневник Татарина, Илнар Идрисов, Лесная блогларын кемнәр алып баручыларны Татмедиа гаммәви чараларында эшләүче журналистлар белә. Ләкин барысын да белеп бетерү мөмкин түгел. Блогерлар арасында да күренекле дип саналган журналистларны танымаучылар бар. Оештыручылар фикеренчә, әлеге җыен очраштыру, таныштыру җәһәтеннән дә файдалы булып чыга. Өстәвенә, Татмедиада журналист булып эшләгән кешегә блогерлык алымнарын куллану, блогер булу бурычын куйдык дип белдерде Татмедиа акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Шамил Садыков. Татмедиада без бурыч куябыз, Блогерлыктан журналистикага килүчеләр күп түгел, әмма журналист булып эшләгәннән соң социаль челтәрләргә килүчеләр шактый. Чулпан Нәбиуллина Гарипова блогерлыкка күчүен менә ничек аңлатты. Үземнең каналымда сөйлим эко әйберләр турында, чөнки мин аларны үзем кулланам. Минем үземнең бала белән, сәламәтлек белән проблемалар булгач, курслар битердем, Мәскәүдә дә укыдым, Казанда да укыдым. Хәзер дә үземнең белемемне күтәреп торам һәм инде менә бу юнәлештә кешегә нәрсә файдалы, нәрсә миңа файда иткән кашандыр мин шуларны язам. Аралашу барышында алып баручы Ләйсән Фәтки аудиториягә блогер белән журналист арасына тигезлек билгесе куеп буламы дип мөрәҗәгать иткән иде. Рәфилә Шәмсетдинова фикеренчә юк. Рәфилә дә журналист эшеннән киткәч үз блогын булдырган. Язылучылары 76 мең. Блогерларны кимсетүем түгел, ләкин журналист эше чыннан да җитдирәк. Тәҗрибәле журналист Рузилә Мөхәммәтова да үзенә генә хас чагыштырулар аша журналист белән блогерның бер баскычта түгеллеген раслады. Ләкин социаль челтәрләрнең аудиторияләре күбрәк булуын танып, сәбәбен дә аңлатты. Аудитория әзрәк журналистның бәлки үзебезнең борын күтәрүебездән дә киләдер, анысын да аңлыйм. Блогерлыкка этәрүче тагын бер амплуа ул туй алып баручысы булу, ягъни тамадалык. Һәр хәлдә Рафис Атаказ үз мисалында дәлилли. Чөнки мин блог башлаганчы 10 ел артык тамада булып йөргәч, шул блогер эше бит инде ул. Үз брендын булдырган дизайнер Альбина Фазлыеваның социаль челтәрләрдәге гомуми аудиториясе 100 меңнән артып киткән. Хәтлек зур күләмдә аудитория җыю гомумән ниятемдә дә юк. Үзеннән үзе кеше тартылып килдеме? Тыңлыйсылары килеп, мин гомумән блогны башлаганда, менә шушы татар хатын-кызы образын күрсәтәсем килде. Нинди булырга тиеш ул, балаларына нинди тәрбия бирергә тиеш. Мин бит инде үзем төп йортта яшим, кайнана-кайната белән менә шушы төп йортны да күрсәтәсем килә. Хәзерге көндә әлбәттә бу бик сирәк, шулай бергә яшәү, ләкин бу бик матур күренеш һәм менә шушыны матур итеп минем инде аудиторияма күрсәтәсем килә. Альбина милли традицияләр үрнәген үз ватанында яшәп тәкъдим итсә, Миләүшә Вайсбах милли мөхитне Алмания аша җиткерә. Читтә яшәүем блогымны нәкъ шул татар телендә алып барырга миңа этәргеч булды. Пандемия вакытында ныклап уйладым да, татар телендә үземнең блогымны башлап җибәрдем. Бу 4 ел элек шамасыдыр инде. Һәм татар телендә, менә анда безнең гел немец телендә гемисләр, минем балаларым татарча беләләр. Алар белән мин сөйләшәм. Ирем дә әзрәк аңлый башлады. Әмма дә ләкин авыз тутырып татарча сөйләшә татарлар гына. Түгәрәк өстәл рәвешендә барган очрашуга гомумән милли блогерлар җыенына махсус социаль челтәрләрдәге сәхифәләрен татар телендә алып баручы блогерлар гына чакырылган. Блогерлар җыены Кәрим Тинчурин театрына мәдәни экскурсия белән тәмамланды. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.